kadar tez uza, yaş buğun mektep okuşuları koy vakitte matur edebiyatını, tatar edebiyatını okurga vakitları jetmey. Нәрсе аркылы балаларны матур әдәбиятка тартып була. Әлбәттә, театр сәнгате аркылы матур әдәбиятка, ягъни әдәбиятка гомумән. Гаяз Исхакый драматург буларак та, прозаик буларак та, милләтпәрвәр шәхес буларак та, ул әлбәттә инде безнең татар җәмгыятендә таныш шәхес. Ләкин балаларга нинди яктан ул кызык булыр иде. Ягъни Исхакый язган һәр кичкенә хикәядә булган темаларның кызыклы булуы яшьләргә, мәктәп укучыларына кызык булсын өчен Сөннәтче баба хикәясе генә түгел, кичкенә генә хикәясе түгел, берничә хикәяне берләштерү идеясы туды. Ягъни бер спектакль эчендә 4 әсәрне дә мәктәп укучысымы, яшьләрме бер килүдә Гаяз Исхакыйның әсәрләре белән танышу нәүбәтеннән эшләнгән процесс. Әлбәттә, без бөтен хикәяне Сөннәтче бабай спектакленә кертә алмадык. Без ниндидер цитатлар гына куйдык. Әйтгәндә, ул әле өйләнмәгән иде хикәясеннән, шулай ук Остазбикә хикәясеннән цитатлар гына алдык. Ягъни иң актуаль кисәкне генә. Шулай ук Кәләпүшче кыз хикәясеннән дә аның актуаль Кәмәрнең менә шулай торып теге түбәнлеккә төшеп үзенең дөньяга кирәксезлеген тану һәм шуннан чыгарга теләп ул шушы бабайның йорты янында ничектер сукмаклар бергә теге кавыша да Кәмәр үзенең туачак баласына мәхәббәте арта. Һәм инде Сөннәтче бабай үзе хикәя буларак ул теге менә шушы кичкенә хикәяләрен тоташтыру өчен кирәк иде. Һәм 5нче әйбер инкыйраз 200 елдан соң күрешү, памфлет, әйтик, шундый сәнгати әсәр Гаяз Исхакыйның бу инде как подтекстын бара. Шушы 4 әсәрнең әсәрдәге геройларының язмышы нәрсә белән бетә? Алар юлдан адашкан, рухи яктан уже түбәнлеккә төшкән, ниндер теге ориентир тапмаган яшьләрне корбан кылый, канатландыра, аларга юл күрсәтә. Хәзерге вакытта менә мондый бабайлар, аксакаллар, ил бабалары бик аз ул хәзерге заманда. Алар бик күп. Менә шатлыгыма каршы, алар хәзер бик күп. Корбан кылый кебек бабайлар ул абый да булырга мөмкин. Ул әни дә булырга мөмкин. Әби дә булырга мөмкин. Сеңел дә, апа да. Ләкин әйтәсем килә, хәзер шул кадәр милләтебезнең үз ахаңы, үз аңы тирәнәйде. Без барыбыз теге бер юлга бастык, бердәмлеккә, үзебезнең киләчәгебезнең, милләтебезнең паклыгына без барбыр теге ышанабыз һәм моны телибез. Шуңа күрә бик күп яшьләр менә бу юлга бастылар. Һәм бер-беребезгә ярдәм итү, һәр эштә дә. Бу шатлыкка каршы, бәхеткә каршы, менә бу мондый буын, мондый яшь буын туды. Һәм бу яшь буын бит инде бары улыгаячак, ул үзенең киләчәк яшь буынына әнә шушындай теге преемственность дигән әйбер буларак ул тапшырылачак. Андый шәхесләр бәхеткә каршы бар. Корбан кылый кебек тә, Ибраһим кебек укучы егет тә алар бар. Алар бик күп. Менә бу әсәрләрне, хикәяләрне, повестларны, романнарны әлбәттә инде ул менә 100-110 еллык язган әлбәттә. Темалар хәзерге көндә дә актуаль. Каршы килүче көчләр булды бит инде үз вакытында, шулай бит.
менә бу теге советлашу чоры, аннан соң бу перестройка, менә бөтенләй бер шушы әйтик, үзебезнең яшәешкә каршылыклар булды. Һәм тиз генә тазарып, яңарып, аякка басу, ягъни үз аңыңа, милләтеңә, яңадан традицияларны кайтаруга вакыт булмады, мөмкинлек булмады. Менә хәзер алар ачылдылар, киң ачылды менә шушындый мөмкинлек. Үзебезнең телебезне яңадан сакларга, пакларга. Шулай ук үзебезнең үрф-гадәтләрне, традицияларны яңартырга, искә алырга, аны яңаша сафландырырга вакыт туды. Әз генә вакыт. Һәм әле ул бездән соң да актуаль булачак. Чөнки бу зур эш, бу рухи эш бу. Физик эш кенә түгел, бу рухи эш. Рухи эш ул һәр вакытта вакытның зурлыгын таләп итә, сарыф итә. Аңа вакыт кирәк. Шундый чор булды әйткәнемчә, бу милләтебезнең милләт булып яшәеше өчен тагын бер тапкыр әйтәм, көч кенә түгел, вакыт та кирәк. Һәм ул һәр вакытта актуаль булачак. Бәлкем кайчандыр бу әйберләр искереп, безнең яңа темалар туыр. Кем белә? Шундый, мин тагын Исхакый әсәрләренә кайтам, аның шул кадәр кичкенә генә әсәрләре эчендә кичкенә кешеләр турында сөйләнелә, ләкин анда зур масштаблы актуаль темалар күтәрелә. Һәм шушы темалар кичкенә генә спектакль вакытына сыймагач, күңел бераз әрни, сыйып бетми. Ул шул кадәр бик күп темалар, проблемалар күтәрә Исхакый милләтпәрвәр буларак. Һәм спектакльгә сыйып бетми. Бер караганда без инде 4 әсәрне берләштердек кебек. Менә шушы бүтән әсәрләрдәге булган актуаль темаларның күбрәк яңартасы килә. Шул әйбергә вакыт җитмәгән кебек. Менә шул вакыт җитмәгән кебек. Булай спектакльнең мәгънәви яктан алганда, идеясын алганда, мәхәббәт үлемне җиңә. Мәхәббәт монда киң төшенчә. Ул илгә мәхәббәт, ул яраткан кешегә мәхәббәт, ул киләчәк буынга калдыруга мәхәббәт. Менә мондый сыйфатта булган мәхәббәт булса, без һәр вакытта бердән була алабыз. Бер-беребезгә мәхәббәтле булсак, без милләтебезне дә саклый алабыз, телебезне дә саклый алабыз, гореф-гадәтләребезне дә саклый алабыз.